Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бишбүләк районындагы башкорт авылдары тарихы буенча тапшыруды дәвам итәбез. 17-нче буаттың урталарына тиклем бүген Бишбүләк районы биләмәләрендә тик бер генә халык, күл илемен башкортлары яшәй. Адак бу төбәккә башка милләт кешеләре төркем булып агыла һәм урнаша. 18-нче буат башында һәм унан һуңгара күл илемен башкортларының Асаба ерләрендә типтәр һәм башка күскенселәр индерелүе һәм уларның авылдары барлыкка килүе хакында килешүләр, күсеп утыру кагыйдәләре архивларда саклана. 200 ел элек гел башкортлар гына яшәгән төбәктә бүген башкорт, татар, рус, сыуаш, мордва халкы дөнья көтә. Бишбүләк районы Дүсән авылына Меңзәлә өйәденән күсеп килгән сарайлы мең башкортлары припущниктар исеме менән нигез һала. Улар күл илемен башкортларының Асаба ерендә, Дим елгаһының һул ярында урнашырга рөхсәт ала. Бүген тапшыруыбыз Дүсән авылы тарихы буенча әзерләнде. Бишбүләк районының башкорт авылдары Ознай, Оет, Акъяр, Биккол, Дүсән, Ифәкәй, Елбулактамак, Күсәй, Каныкай, Каскын, Морадым, Тукай, Тулыбай, Яңа Биктәш. 1750 елдарда Меңзәлә өйәде Сарайлы мең олысының Фарысаз Текермән авылынан бер төркем Сарайлы мең башкортлары Дим буйдарына килә. Улар күл илемен ырыуының Асаба ерләренә индерүде һорай. Һәм 1753 елда мең ырыуының ике тармагы арасында килешү төзелә. Күл илемен халкы Сарайлы меңдәрде килешү кагыдына безнең тугандарыбыз дип теркәй һәм башкорт припущенник статусы бирә. Авыл тәү башлап килгән Дүсән атлы кешенең исеме менән атала. Оның уландары Хөйербай менән Хөеш Дүсәновтар 1770 елның 16 сентябрендә тагыла бер килешү менән башкорт припущенник булуларын раслай. Килешүдә улар кат-кат без тугандар, без мең ырыуы халкы дип үз тамгаларын куя. 1781 елдагы килешү кагыйдәләрендә тагы берничә төркем Сарайлы мең башкортына ер бүленүе сагыла. Башкортлар бүтән җирдә алар хуҗа булганнар. Монда. Бу килгән кешеләргә аларның договор буенча бирелгән җирләр, припущенники буларны җир сатып урнаштырганнар. Менә бу Дүсәндә итне. Килеп урнашкан монда бер кеше дә булмаган. Монда урман булган. Монда бер нәрсә. Моны айыл тамагы, буе эне дигән, төлке эне дигән җирләр, барда урманны нин күрсәтәләр бит. Рәсәй дәүләте үткәргән бөтә халык исәбен алу мәгълүматларында Дүсән авылы халкы башкорттар яки башкорт припущенниктар дип теркәлә. 1795 елда Дүсәндә 69 башкорт була. 1816 елда 130, 1834 елда 148, 1856 елда 220, 1870 елда 331, 1917 елда 669 кеше, 1920 елда иһә 777 башкорт яшәй. Авылда бер генә типтәр гаиләһе теркәлгән. Тимәк, авыл халкы арта, хуҗалыгы ныгый. Айын борын теге ягында мына шу ниткәннәр. Шуннан килеп утырганлыгын инде эзләп таптырганы белмәй. Эзләп табып, шуның белән яздык. Башкача бернинди дә выход юк. И алар притем килгәннәр портной и итек тегүчеләр. Дөхул белән Наурыз теге якта безнең Оренбург өлкәсендә алар безнең ниләр йөршәләр инде алар. Наурызның кызлары монда утырмага киләләр, җегетләр белән танышып, шунда кайберсе монда кәвдә торып калалар, айтлар тоже монда килеп, шулай итеп кыз алышып, нитеп йөрделәр инде. Кыз алышып, кыз биришеп. Егетләр монда калды. Анасы элек бик авылдан китмиләр бит инде, яшьләр авылда калалар.
Бишбүләк районының Дүсән авылына сарайлы мең башкорттары нигез салган. Ревиз язмаларында Кәрим Хакимовтың нәселдәре барыһы ла башкорт. Уның атаһы Габдрәүф башкорт дип теркәлгән. Ул үҙен Ғәрәп Эмираттарында Башҡортостандың һәм Рәсәйҙең тулы хоҡуҡлы илсеһе булып эшләгән саҡта башҡорт дип таныта. Кәрим Хакимов Дүсән ауылының төп кешесе, аның хакын Гобайдулла дигән кеше хакында, Гобайдулла Ибрагимов дигән кеше хакында 1795 елны гына архив материалларында күренә инде. Аннан соң инде калган ниләрдә Кәрим Хакимов бар инде. Кәрим Хакимов, аның әтисе хакында материаллар бар. Әтисе дә, әнисе дә буякныкы, 3 туганнар гыналар. Хәмидә әби белән Габдрәүф абзый. Архивларга барганда мин инде Кәрим Хакимов музей исеменнән йөрим. И миңа материалны архивта тиз генә юллап та бирәләр. Запросларыма ответны да җибәрәләр. Әле менә яңарак кына 1892 елгы метрик книгадан инде китаптан мин Кәрим Хакимовның туган елын юлладым. Берничә метрическая книганы фотога төшереп алып кайттым. Хәзер безгә инде бер генә максат шушы метрическая книганы переводить итеп, шәҗәрәләребезне документально оформлять итәргә иде. Дүсән авылының уҙаманы Мәхсүм ағай Ҡәйүмов Бөйөк Ватан һуғышы ветераны. Туған ауылы тарихы буйынса бик яуаплы һәм ауыр эште атҡарып сыға ул. Дүсән китабын яҙа. Берничә ел подряд җәйге ваҡытларҙа, ул ваҡытта ул эшләп тә йөрөйҙөр әле, архивта бар, партийный архивта, общий архивта эшләп, менә шушы материалларны җыйнап күтәргәннән соң гына без үзебезнең туганнар кайсылай булган икән дип башта инде үзенең туганнарыннан башлайсың, шәҗәрә мәсьәләсе шуннан башлана бит инде. Шуннан соң инде бөтен архивны материаллар эләккәч, шуларның барысында ул язып, һәр берсен бер төкләп, һәр бер биткә үзенең кулы белән язып җыйнаган материаллар. Дүсәндә Галимов Әхмәр Газизович дигән директор бар иде. Менә ул гомер буе мәктәптә эшләгәндә гомер буе авыл тарихын юллатты бездән. Авыл тарихы, авыл халкы. Каюмов Мәхсүм Газиз улы история укытучысы иде. Ул балалар белән йорттан йортка кирип, Хабирова Минзия Асылгариевна музей эшмәкәре булды мәктәп музейының. Бергәләп пионер организациясы, комсомол организациясы барысы да бергәләп шушы тарихны җыйдык. Өйдән өйгә, йорттан йортка йөреп. Бишбүләк районының Дүсән авылында сарайлы мең һәм күлиле мең башкорттары яшәй. Дин буйында яшәгән күл иле меңдәр менән Меңзәлә ялгаһы буйынан килгән сарайлы меңдәрнең телдәре оҡшаш. Бер тамырҙан меңле ырыуынан булғанға күрә, улар беҙ туғандар тиеп килешеүҙәр төҙөгән. Сарайлы меңдәр яшәгән Дүсән, Айыт, Елбылаҡтамаҡ, Баязит ауылдарының бала һуғыу оҫталары дин буйы башҡорттарында таралған Йондоҙ, Батмус, Баҙыян аҫаларҙы ҡуя. Һәм улар башҡорт аҫалы балаҫтарына ғына хас геометрик орнаменттар. Палас турындайын шулай оҙатабыҙ, шунан көлгән ҡылыштан алабыҙ, шунан инде берәү кирәк ваҡыттан биреп торырға, шунан инде улар киткәстен ҡылыштан көлгән алғас, үҙебеҙгә ҡалай инде, унан баш чағалайбыҙ да, ата башлайбыҙ инде, музей инде жиләк аса инде, мына бит жиләкләр төшкән, шул жиләк тип ҡушабыҙ инде, тегесе йондоҙ аса, анаусы, тегесе Батмус аса. Din
картатайларны сөйләгән сүзләрен генә искә алам. Менә шушы припущенниклар читтән килгән, именно шушы Менделинский уездан килгән, шушыны алар шушында килеп урнашкан дигән шушы сүзләр әле китапка да түгел, әле историяны күтәргән хәлдән түгел, именно халык арасында именно менә шушылай дип әйтелгән сүзләр бар икәнен мин үземнең ниләр картатайлардан ишеткән сүзләрне генә әйтәләм. Менә шулай икән дип, алар башкорт дип шушы җиргә килеп башкортлар без дип урнашканнар. Руында башкорт булгач ничә еллар буена килгән икән, алар башкорт булып кала. Бишбүләк районының башкорт авылдары Ознай, Оет, Акъяр, Биккол, Дүсән, Ифәкәй, Елбулактамак, Күсәй, Канакай, Каскын, Морадым, Тукай, Тулыбай, Яңа Биктәш. Хөрмәтле тугандар, мең ырыуының тагыла Кобау мең, Сыбы мең тармактары бүгенге Иглин, Нуриман районында яшәй. 40 өйле мең халкы Дим елгаһының урта агымында, Аслы күл буенда, Дәүләкән, Шишмә райондарында көн итә. Меркет мең ырыуы бүгенге Авыргазы районы авылдарын нигедләй. Хөрмәтле тугандар, һез Бишбүләк районында яшәгән Күл иле мең, Сарайлы мең һәм Кыр-Елан башкортлары нигедләгән авылдар турында тапшырулар шәлкемен караныгыз. Ошо тапшыруларда әзерләгәндә районда 4 кенә башкорт авылы бар дигән фикердең төп хата икәнен күрдек. Халык тарихты белә, тик уның аңын томаламаска кирәк дигән изге нияттә тапшыруыбызды тамамлайбыз. Тагыла очрашканга тиклем һау булыгыз. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар. Был аҙналағы сығарылыштарҙы беҙ йәнә Шишмә районы ауылдарына арнайбыҙ. Был яҡтарҙа боронғолоҡ еҫе аңҡыған кургандар, үҙендә әллә күпме сер һаҡлаған архитектура ҡомортҡалары бихисап. Ҡасандыр был ерҙәрҙә Сыңғыҙ хан вариҫтарының йылҡы көтөүҙәре йөрөгән. Ошо ерҙәр аша Мәскәүҙе яуларға тип Аҡһаҡ Тимер ғәскәре үткән. Ҡаты алыш һәм урҙалағы тынысһыҙлыҡ ҡына уны кире борорға мәжбүр итә. Төбәктә элек-электән башҡорт ҡабиләләре йәшәгән. Иркен дала киңлектәрендә күсмә ҡабиләләрҙең хандары һәм етәкселәренең торағы булған. 8-нсе быуат ғәрәп сәйәхәтсеһе Ибн Сәйид яҙып ҡалдырыуынса, башҡорт тораҡтарының күпселеге Дим буйҙарында урынлашҡан. Бөгөн беҙ мең башҡорттары ауылдарының береһе Суҡраҡлы ауылы тарихы тураһында һөйләйәсәкбеҙ. Шишмә районының башҡорт ауылдары. Суҡраҡлы 50-ләп йорттан торған ҡәҙимге ауыл. Тупрағына меңәрләгән кешенең киндек ҡаны тамған. Унда йәшәүселәр һәм шунда тыуып үҫеп ситкә сығып китеүселәр өсөн күңелдәрен йылытып, гел үҙенә тартып торған ғәзиз тыуған төйәк ул. Безнең Суҡраҡлы ауылы инде ул бай тарихлы, күптәнге ауыл, бик күптәнге. Чөнки бында Дим буйы, климат һәйбәт, суға килеп урынлашҡандар. Безнең ауылда тыныс, ел юҡ, буран юҡ. Бына ниндәй ҡышҡы һыуыҡ артар елдәрҙә лә беҙҙә буран
юк десең дә була. Авылдың ерләре элек-электән. Бер яктан булган Идрәк елгасы буйлап Асылы күлгә тиклем. Өфе янында Сабуры авылы бар әле. Элек безнең ерләр булган, чөнки Сабыр авылына Сукраклы авылы халкы күчеп утырган. Менә тарихи мәгълүматларга караганда, архивта бер документ табылды. 1714 елда язылган расписка. Мирасов фамилиялы Сукраклы кешеһенә берәү килеп яллана. Ишәр, 2 катыны, 2 аты, хайырлары 6 баш була, шулар килеп яллана. Үзенең налогын түләй алмагас, бында килеп ялланып 2 елга. Шуның өчен ул кеше өчен Мирасов 25 тәңкә налогын түләй. Бында мал тоту бик киңәйгән була. Игенчелек белән дә шөгыльләнәләр. Халык бик бай була. Менә ошондый бу борын-борындан нәселдән нәселгә күчә торганны инде бездә килә бу хатын-кызларның билбавыныңга. Менә алка түгел ул, менә 2 ягынан да бер ягынан кайышы бар, кайышы өзелде инде аның хәзер. Шуны хаклап там. 1816 елгы мәгълүмат буенча безнең Сукраклы